Эльмира? Эльмира зур сәхнәгә чыкканчы, аны бер халыкта белми торган иде, ул сатучы булып эшли кибеттә. Шул вакытта ул КамАЗ мәдәният сараенда җырларга йөри башлады, Сәрдәшин Сабыйловна. Һәм шунда бездән танышып алып, мин Башкортстанда гастрольдә йөргән вакытта Россия буйлап мин аны иң беренче чыгып киткән идем гастрольгә. Халык белмәгән чагында мин аны бик күп йөрттем. Аннарсын әле менә шул барысы медиада эшли башлагач инде аннарсы зур сәхнәгә чыга башлагач та без аны бик күп гастрольдә йөрдек. Ул да мин алып чыгып китә иде концертны алып баручы буларак. Мин үземнең концертларга постоянно алып чыгып китә торган идем аны. Бик акыллы, бик ягымлы кеше иде. Нык дуслар идек. Бәйрәмнәрдә яңа елларында бер-ике тапкыр бергә үткәрергә туры килде. Алар менә яңа квартира алгачтан, фатир алгач, бер 4 ел элек аларның өйләрендә без яңа елны каршы алдык. Шунда бәйрәмнәрне бергә үткәрә торган идек. Концертка кайтканда бер-беребезгә кереп шәйләр эчә торган идек шунда. Күңелле иде, бик жәл. Соңгы елларда концертлары артык күп булмаганга борчылган дип әйтәләр. Сез белә идегезме бу турыда? Оның эшендә түгелдер инде ул. Ул бит һәр артистның үз җае дигәндәй ул бер генә син теләгәнчә булмый инде ул. Шуңа да бәлки көйләнгәндер инде. Үзенең махсус администраторда булмагач ул үзе йөри торган иде. Шалтыратып дигәндәй. Булгандыр инде ул. Һәр беребездә көйләнәбез концертлар өчен. Борчылабыз бит инде барыбыз да. Күңеленә җыйгандыр инде бахыркаем. Бер теге ярдәмче, теге якын кешесе дә булмагач теге. Мин шулай уйлыйм инде. Бер теге алдан йөгереп йөри торган кеше булмагачтын. Сабан туйларга чакыра торган идем. Быел бик күп сабан туйлар эшләдем. Башкортстанга менә җәй көне 2 концерт оештырганнар да Шаран районында, анда барып кайттык менә аны беләбез. Шул август айларыннан соң телефоннан гына SMS-лар языштык инде. 5-6 ай күргәнем юк менә. Урында җәннәттә булсын инде Ходай. Бик жәл. Рәхмәт, Ирек абый.